15 май Халыкара гаилә көненә багышланган мәдәни чарада гаилә бәйрәменә килүчеләргә бәхетле тормыш теләделәр. Үзара аңлашып яшәүнең кыйммәте турында сөйләделәр. Бәйрәм сәхнәсеннән җырлар яңгырады. Әниләр, балалар шигырьләр сөйләделәр. Кем әйтәлер, милләт ярлы диеп. Кала сайын күпме талантлар. Зур бинада милли концерт бара. Мин утырам залда сынаклап. Бәгырьләрне тилеп җыр яңгырый. Берәү бии, кемдер көлдерә. Тальян уйный, баян моңландыра. Берәү курайларда сыздыра. Юк, сайыкмаган халкым талантларга. Борынгыдан килгән моңлылык, хезмәт белгән, сәнгатьне дә сөйгән, мәйданнарда балкып торырлык. Үзешчәннәр куйган ял концерты шатландырды күпме халыкны. Кабатланмас Илһам Шакировлар йолдыз булып шулай калыкты. Залда утыручылар арасында тормыш юлыннан матур итеп атлаучы үрнәк итеп сөйләрлек яшь гаиләләр бар иде. Балаларын татар мәдәнияте, туган телләре белән кызыксындыручы актив Тавлет Бакиевлар, Айтмаметовлар гаиләләренә татар үзәгеннән рәхмәт хатлары тапшырылды. Письмо вручается Тавлет Бакиевой Динаре Ильгизовне за достойное воспитание, поддержку творческого развития детей и в честь Международного дня семьи. Һәр гаиләнең үз традицияләре бар. Курманалиева Рузалия Нариман кызы татар үзәгендә күп еллар эшли. Ул гаиләсе белән безне якынрак таныштырып китте. Безнең гаиләбез 5 кешедән тора. 2 кызым, оныгым һәм тормыш иптәшем. Кызлар инде мәктәптә укыйлар. Оныгыбыз балалар бакчасына йөри. Иң кызыклы оештыручы безнең әйбер, уен дип әйтсәм, ел көннәрендә бар гаиләбез белән кемләр шахмат, кемдә шашки уйный. Остабыз инде үрнәк кайдан килде дип сорасалар, кешеләр безнең бабабыздан килде. Бабабыздан әткәләреннән аннары менә кызларга төште. Кызларның берсе Элина 1-нче класстан алып, бүгенге көнгә кадәр шахмат белән занимация итә. Бүгенге көндә ул юниор, 2-нче разряд имеет итә. Аннан да калышмый оныгыбыз садикта аларны шахматка, шашкига өйрәтәләр. Менә шахматны дәвам итә. Уллык кызым инде Тубыл медицинский колледжын дәвам итеп килә. Алла бирсә, Ходай бирсә, медсестра, шәфкать туташы була. Кызлар татар үзәгендә узган чараларда катнашалар. Элина шахмат уйнарга, татар җырлар, биюләр ярата. Татарча укырга аны әнисе өйрәткән. Төп Себер татарының чыгышым белән гомер сөргән миндә минем бабаларым. Чыл иртешнең үзе кебек борынгыдан яшәп килә монда татар балалары. Гаиләләргә тыныч, матур тормыш, бәхет һәм иминлек теләгән чарадан тамашачылар рәхмәтләр әйтеп таралыштылар.